TV. Исәнмесез, кадерле дуслар. Тагын бер атна узып китте. Мартның беренче атнасы шоу-бизнеска нинди яңалыклар алып килгән? Җырчылар көннәрен ничек уздыра? Хәзер барысын да сөйләрмен. Сезнең белән мин Ләйсән Гимаева. Шоу-биз тапшыруының бәйрәм чыгарылышын башлап җибәрәбез. Әнвәр Нургалиев Инстаграмында хисле фотосурәт белән бүлешкән. Әти-әнисенең уртак фотоларын урнаштырган. Үзенең әти-әни җырын цитата итеп тә китергән. Якын кешеләренә саулык, сәламәтлек теләп, рәхмәт сүзләре җиткергән. Әнвәр Нургалиевның язылучылары бу постка битараф кала алмаганнар. Әти-әниләреңне сакла, нинди сыкландыргыч гаилә ише җылы сүзләрен дә язганнар. Татар эстрадасын аркылыга буйга йөреп чыккан журналист Эльза Газизова беренче клибын тәкъдим итте. Видеодагы кайбер кадрлар Казан океанариумында төшерелгән икән. Әйдәгез клипның тизеры белән танышыйк. Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Йөрәгеңдә мин синең шитлегеңдә. Яшин биклегенә, күргәзмәдә. Биклегенә, күргәзмәдә. Рифат Зарипов мәш килеп гастрольләр белән йөри. Ә менә концертлардан буш вакытын гаиләсе белән уздыра икән. Бу көннәрдә уллары Ислам яңа барабан сораган. Рифатның тормыш иптәше Диләрә озак уйлап тормаган. Бу мәсьәләне бик тиз шишкән. Монтый савытлары һәм капкачлардан сугу тәлинкәләре ясап куйган. Яшь башкаручы Зәринә Асылкаева 3нче клибын тәкъдим итте. Шәшәкләр җырына төшерелгән клипта Зәринә кем ролендә уйный? Тизерга күз салыйк. Игътибар экраннарга. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесе. Рөстәм Закиров һәм Люция Мусина кызларына паспорт бүләк иткәннәр. Эш булай була. Бу көннәрдә Миләүшәгә 14 яшь тулган. Димәк, паспорт алыр вакыт җиткән. Кыз паспорт алырга гариза биреп өлгермәгән, әти-әниләре үзләре кызга шоколадтан ясалган паспортлы торт бүләк иткәннәр. Бергәләп баллы ризыкны авызда иткәннәр. Рәсми документны кыз берничә атнадан ала икән. Миләүшәне беренче паспорты белән чын күңелдән котлыйбыз. Халыкара хатын-кызлар бәйрәме бөтен Рәсәй бәйрәм ялларына таралышты. Җырчы Рәфинә Ганиюллина да бу бәйрәмне бик матур уздырган. Олы уллары әнисе өчен махсус номер әзерләгән. Бүген иң беренчедән иң сөендергәне балаларның төркемнәре белән тулы санда булулары. Димәк, алар ширләмиләр, барысы да тәртиптә һәм тәрбиячеләр тарафыннан бигрәк тә аларның тырышлыгы, хезмәте күренә. Бигрәк һәрбер бәйрәм саен шулай ныклап әзерләнәләр. Безгә менә шундый әниләргә матур бәйрәм котлавы ясаганнар өчен зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Бүтән чәчәкләрдән, бүтән бүләкләрдән менә шулай балаларыбызны сау сәламәт безгә җиткергән котлауларыннан, бәйрәм котлавыннан да зуррак бүләк булмас мөгаен. Илгәрәйдән премьера. Җырчы «Мин сине ятларга калдырмам» клибындагы тарихның дәвамын ясаган. Шит җимеш композициясенә клип төшергән. Әйдәгез бергәләп тизерен карыйк.
Җырчы Гөлназ Асаева җылы көннәргә әзерләнә. Үзе машина тәгәрмәчен алмаштырырга өйрәнә башлаган. Иң кызыклы мәгълүмат алдагы минутларда. Байбулатның репортажын бергәләп карыйк. Һәм без бүген Камышлы 9 адресы буенча урнашкан шиномонтажда һәм бүген безнең кунагыбыз яшь, сылу, чибәр җырчы кыз машинаның тәгәрмәчен алыштырачак. Кем ул дип сорыйсызмы? Популяр җырчы Гөлназ Асаева дип җавап бирәм мин сезгә. Менә дуслар, машина керде. Гөлназ, әзер дип әйтсәң дә була. Хәзер без башлыйбыз. Дуслар, килеп җитте Гөлназ Асаева үзе. Гөлназ, кәефләрең ничек? Яхшы күтәренке, Аллага шөкер. Гөлназ, машиналарга карашың инде синең, әйт әле. Яхшы караш, чөнки мин бәләкидән инде әтиләр белән гел машина белән картатыем МТМда эшләгәч, безнең теге тракторлар ниләр бар, шуңа күрә мин бигрәк машиналарга, техникага бик яхшы карыйм. Миңа шундый сүзләр килеп иреште. Гөлназ Асаеваның штрафлары бик күп икән дип, бик тиз йөри икән дип. Бу дөрес сүзме? Дөрес сүз, штрафлар. Ансын бик тә сөйләп тормыйм инде штраф. Әйе дип кенә әйтәсең дә. Менә әгәр дә машинаң ватыла икән, берәр качан үзең теге капотны ачып караганың булдымы? Теге нәрсә икән монда дип. Ну, карап булды, әмма дә ләкин аны карыйсы белән битен. Карап кына булды, эшләп булмады, Иә, эшләп булмады, теге барыбер әзрәк теге аңлап бетмим. Бу инде барыбер теге кызлар эше түгел, әмма дә ләкин үзеңә үзләштерсәң, бердә начар булмас. Начар булмас. Менә хәзер без синең белән тәгәрмәчләр аштырып карыйбыз. Менә монда безнең Mazda машинасы килеп туктады. Син әзерме? Әзер. Алайса әйдә, киттек. Закручивай, чтобы стояла. Аллам тавыш. Вот кнопочка. Потом так же. И так каждый. Аңладыңмы, Гөлназ? Ну, хәзер карыйбыз инде. Булай теге визуально вроде бы аңлаган кебек тә инде, аны теге эшләп карыйсы кирәк бит. Хәзер эштә күренәчәк инде, ничек дә икән. Әйе. Хәзер инде үз кулларың белән маташтырып карарсың. Коркып китмәяме? Хәзер буларын бит миңа надо, да, откручивать или нәрсә кирәк. Әйе, шуларны. Моны кире кидеримме тагын? Кире кидертәсең. Ничек тә булса эшләп карайын, менә син беренче көн шиномонтажник булып эшлисең ди. Безнең шиномонтаж бүгеннән автосервиска әйләнәчәк бугай. Моны алыргамы ха? Ала аласыңмы соң? Алам. Хәзер инде безгә бу тәгәрмәчкә балансировка ясарга кирәк. Менә шушы станокка балансировка турында ишеткәнең бармы? Ни ишеткән бар? Менә хәзер күреп тә беләбез инде, диме? Моны кати тәгәрәтәбез. Менә шулайрак итеп машинаның туры баруы, менә шушы әйбер хәл итә инде. Так, менә балансировкага. Монда бассаң ярыймы? Шәшрийме? Шәшрие. Лучше минем кырда басып. Так, һәм ике ягында 0 булса, димәк, әйбәт. Яхшы йөрүгә була. Гөлназ Асаевадан сезгә киңәшләр китте. Хәзер безгә бу тәгәрмәчне алып, кире Кирәкме? ала беләсеңме? Ала беләсең инде, син хәйрәндең бит инде. Әйдә. Син мин сиңа булышмаганга ачуламысыңдыр ич? Ну, ничек дип әйтим инде? Ну, Мен үземә бу кызыл. Теге. Так, хәзер просто моны беренчек беркетеп куярга кирәк әзер. Берәр ничек шунда клей белән ябыштырып куйсаң торадыр инде. Йөрер әле шунда. Монда бүген сиңа булыша торган егет Вадим бар. Вадимга рәхмәт укыйбыз. Яңа мастер-класслар өчен. Ләкин шулай да өйрәнеп тор. Тушылар шикелле әйтим әле. Конечно, кем белә бит дөнья хәлен. Турып үземә моны юлда. Төрле хәлләр булырга мөмкин, гел юлда йөрибез, шуңа күрә кызларга, үзләре машина йөрткән кызларга бу бик тә файдалы әйбер дип уйлыйм. Менә шулай. Урнаштыруын урнаштырдык. Хәзер инде кысып куясы калды. Яхшы. Турып калды бит бу. Тагын барып кара әле. Так. Торамы? Тора.
О! Бик тиздән Асаева монтаж дигән шиномонтажны күрсәгез, ап торамагыз. Шып иттереп безнең Гөлназ Мазданың 4 тәгәрмәчендә алыштырып атты. Машинаны төшерәбез. Менә аңлат әле безгә дә хәзер Гөлназ. Булай төшерәсеңме машинаны? Төшерәсең, монда бассаң, Я менгезеп кара әле. машина менеп китте. И ничек төшерәсе? Менә ошо итеп басасың, һәм бу ручкага и төшә. Матур итеп. Нәрсә җиңелрәк, рәхәтрәк микрофон тотып җырлавы менә моңа басып машинаны төшерүме? Әлбәттә микрофон тотып җырлыйм. Конечно. Ярар, дәвам итәбез. Шулай ук дуслар, монда тәгәрмәч алыштыру, балансировка ясау һәм башкасы шушы әйберләрдән тыш әле тагын резиналар, дискалар барысында саталар. Килегез, бик сыйфатлы продукция монда, шуңа күрә рәхим итеп үз күзләрегез белән күрегез һәм килегез. Шулай итеп тәгәрмәчләр алыштырып хәлдән тайгач, рәхәтләнеп әйдә хәзер аралашып алыйк. Гөлназ, гомумән алганда, ничек синең хәлләрең, ничек синең иҗатка кагылышлы хәлкәйләрең? Хәлләр Аллага шөкер яхшы. Иҗатка калганда инде мин тулай иҗатка кирип киттем. Әле гастрольләрем, концертларым, үземнең шәхсән концертларым Башкортстанда. Инде көзгә таба Алла бирсә Татарстан якларына да әзрәк чыгырга вакыт дип уйлыйм инде. Күзгә табагына димәкме? Казан тамашачысын качан сөендерәсең? Узган елны хәтерлим, июньдамы, 2 июньдамы, 1 июньдамы булган иде концертың. Быел андыйрак датада буламы? Юк, чөнки теге елларда булды, чөнки минем 20 яшь булды. Теге юбилей дигән була, без инде юбилей түгел инде ул. Юбилей миңа касал теге 50-55 яшь. Кичкенә генә юбилей. Кичкенә юбилей, шуңа кагылышлы ул шундый зур концерт булды. Инде бу елга килгәндә ноябрьләр аенда дип уйлаштырабыз. Әле күптән түгел генә шәп клибың дөнья күрде бит индиме? Оныта да алмыйм. Әйе. Бу клипка килгәндә беләсеңме, менә шундыйрак сүзләр ишеттем мин халыктан, менә шәхсән теге. Бу клипта Гөлназның әлеге җыр Гөлназның тормышыннан алынган ахыр дип сөйләделәр миңа. Бу дөрес хәлме, юкмы? Ну, тормыштан алынган дип инде миңа калса һәрбер кызның ниндидер теге мәхәббәте булгандыр, әмма ләкин ул мәхәббәт белән бергә булмаганнар. Бу инде әллә нинди теге сенсация дип булмый, әллә нәрсә түгел. Ну, тормыштан алынган да дисәң була. Озак төшердегезме бу клипны, гомумән теге тулайым алганда? Тулайым алганда 2 көн төшердек, 2 тулы көнне. Бик яхшы съемкалар үтте, бик үзенчәлекле съемкалар булды һәм мин бик канәгатьмен. Гөлназ, хәзер беләсеңме, шушы урында без әле аралашуыбызны башладык кына, ләкин шулай да хәзер шундыйрак бер кичкенә генә рубрикага күчәбез. Хәзер мин сиңа мәктәп программасына кагылышлы сораулар бирәм. Син ничә ел элек мәктәпне тәмамладың? Беләсезме, мин мәктәптә 4 класска хәтлегенә укыдым. 4 класстан соң мин инде хореографический училищеда укыдым. Шуңа күрә мәктәпкә мин теге дөресен әйткәндә 4 класстан гына укыдым. Ну, шулай да бер теге монда бик авыр сораулар түгел безнең, име? 5 сорау. Башлыйбызмы? Әйдә башлыйбыз. Менә берсе мондырак, Грециянең баш каласы. Ой, блин, онытамны куям шуны. Менә ага башлана, икенчесе Ф. Афины. Афины, әлбәттә, икенчесе иң озын елга. 3 хәрефле генә. Иң озын елга. Наил сүзендәге А хәрефен Нил елгасы. Иң зур океанны беләсеңме? Иң зур океан Тавышламыйча гына ага торган океан. Тавышланма. Тихий океан. Тын океан, әйе. Тын океан, әйе. Анарсын 4-нчесе мондыйрак, Тихий Дон романын кем язган микән беләсеңме? Инде литературага кагылышлы сорау. Тихий Дон бу ничәнче класс әле? 3-нче? Әйе, дер. 3-нчеме, 4-нчеме, 5-нчеме классымы? Тихий Дон әкиятен, аны беләсеңме? Әкиятен түгел, романын. Мин аны башка автор дип уйлыйдым интернеттан караганчы. Шыга башлана. Шолохов.
Шолохов язган. Ага. Шолохов, менә хәзер әгәр дә иртәгә сорасалар, кем язган дип, шундый әйтә аласың, Шолохов дип. Гел генә карап. Алар күп бит инде, шуңа күрә. Һәм 5нче сорау бу безнең математикага кагылышлы сорау. Тиз генә җавап бирә алырсың микән? 8 6 ничә була? Белмим, таблицаны вообще не алмыйм. Вообще 6-8-ң Мин аны теге укыган вакытта әлбиттә беләсең, ә инде көндә аны нитмәгәч бит инде истә түгел 8-6 6-8-ң бик яхшы рифмовать стиле. 6-8-ң 40 48 ми? 48. Әйе. Аны шулай ук теге без инде дәфтәрнең артыннан карап кына беләйдек бит инде, шуңа күрә теге яхшы ярар. 4нче класс өчен бик әйбәт бу. Алга таба барабыз, менә монда тагын беләсеңме, шундыйрак сорау бар. Сиңа бу инде безнең менә монда күпчелек сорауларны мин тамашачылардан алам, теге халыктан мондыйрак сорау биргән куштылар. Кәримнең хәлләре ничек анда дигән. Кәрим белән кичә генә сөйләштек. Аллага шөкер, кичә мин теге гел төнне идәннәр юрга яратам. Инде идән юганда мин гел телефоннан сөйләшергә яратам. Ничек син аны бер кулың белән нитеп мәйле наушник беләнме? Юк, теге либо громкий связьга куям, либо теге AirPods аша сөйләшәсем бит. Идәннәр юганда әниләргә шылтыраттым, әниләргә шылтыратсам гел трубканы Кәрим ала. Кәрим белән бик сөйләштек. Кичә кунаклар булган, әтиңнең туган көне булды. Кунаклар булган, Кәрим белән инде бик озак кына 1-2 сәгатькә якын сөйләштек. Татарча мультиклар карыйм дип үзенең теге садикта булган хәлләрен сөйләп, шулай гел аралашып торабыз. Ахыргы вакытта нишәптер Гөлназ видеосын кертми башлады диде Кәрим белән. Син хәзер теге Казанда тору сәбәпле аз күрешү, алар гел әниләре белән, әнисе белән, әтисе белән, шуңа күрә шулай. Буш вакытың бармы синең Гөлназ? Мин инде теге күбрәк иҗатта, иҗаттан тыш тагын ниләр белән шөгыльләнәсең? Хоббиларың? Ну, иҗаттан тыш миңа калса иҗатка тулайым кирип киткәч, аның бик теге вакыт булмый. Чөнки син ай сайын тамашачыларны нидер белән куандырырга тиешсең. Инде һәрбер җыр ул ниндидер күп кенә вакытны сарыф ителә. Шуңа күрә миңа калса теге хоббиларга килгәндә, ул инде теге бик баналь, ашарга пешерү. Китап уку. Китап уку түгел, ашарга пешерү, идәннәр юу, теге мин барыбер идән ниндидер сафлык яратам. Ни өчен? Чөнки теге без татар халкы миңа калса, бөтен татар кызлары ниндидер теге инде матурлык, чисталык тели бит инде. Шуңа күрә миндә буш вакытымны шул өйдә җыштырып, ашарга пешереп үткәрәм. Ә инде күп буш вакытка хоббиларга килгәндә, минем теге ул хәтле хобби юк. Мин медитация белән шөгыльләнәм, шундыйрак әзрәк русча әйткәндә занятиялар минем. Менә беләсеңме, хәзер син теге ашарга пешерәм дигәч, монда инде күпчелек безнең теге татар апайлары, улларын өйләндермәгән татар апайлар, дип куйдылар инде хәзер. Хәзер беләсеңме, хәзер тагын бер кичкенә генә рубрикага күчәбез, буш сораулардан арынып торып, мин сиңа хәзер бер сорау бирәм, беләсеңме? Әлеге сорауга җавапны син белсәң дә синнән кабул ителми. Чөнки шушы сорауны син шалтыратып берәр кешегә бирергә тиеш буласың. Алдан ук әйтеп куям, бу безнең теге сорау русчалаштырып әйткәндә вопрос с подвохом. Шуңа күрә игътибарлырак булырга кирәк. Менә мондыйрак сорау. Ишеп яңгыр яуганда нинди кешенең чәче юешләнми? Менә бик каты итеп яңгыр ява урамдаймы? Шушы вакытта бер кешенең түгел, гомумән нинди кешеләрнең чәчләре юешләнми? Нинди кешеләрнең чәчләре юешләнмәскә? Ну, кемнең шапкасы бар инде, кемнең зонтикта. Так, тагын. Бу шулардыр җавап, ләкин менә бу хәзергедер җавап түгел. Аның бар аерым бер җавабы. Ишеп яңгыр яуганда кайсы кешеләрнең чәчләре юешләнми? Әйдә менә үзең җавап биреп кара, хәзер ничегрәк. Әйтиме үзем? Пеләшләрнең чәчләре юешләнми дигән. Әйдә кемгә шалтыратабыз хәзер? Айдар Ракиповка, име? Әйдә громкийга куй хәзер, име? Ул аңлап алачак, син шоу бездә дигән сорау бирәм дигән. Привет, Айдар. Без әле шоу бездә, хәерле иртә, сиңа бер сорау бар иде. Кайда син? Шоу без. Айдар, сәлам. Сәлам. Нинди сорау әле була? Ишеп яңгыр яуганда кайсы кешенең чәче юешләнми? Ишеп яңгыр яуганда кайсы кешенең Чәче юешләнми. Минеке юешләнми. Минеке диме? Ракиповныкы. Молодец. Пеләш кешенең. Молодец, әйе. Алкышлыйбыз шушы урында. Айдар, рәхмәт сиңа, яме?
Рәхмәт, хәзер шоу-бездән чыккач тора тормын. Уңышлы көннәр теләп калам. Рәхмәт сиңа, Дайдар. Давай. Пока. Менә шундый моңлы гына түгел, акыллы да икән, әлеме? Айдар Ракипов. Әйе. Менә хәзер шулай ук теге беләсең инде җавабын. Шулай бит башка кешегә үзең дә әйтсәң була. Без дәвам итәбез алга таба. Беләсеңме, Гөлназ, бер көн карап утыра идем, Инстаграмда 118 меңнән арткан подписчикларың бар. Шулай бит, әлеге подписчиклар белән берәр ничек файдаланасыңмы? Теге хәзерге заманда бит инде реклама белән яшиләр күп кеше. Синдә бар мондай бер? Ну, рекламага килгәндә, әлбәттә, теге яхшы сыйфатлы берәр продукция булса, мин инде аны үземнең подписчикларыма күрсәтәм, тәкъдим итәм. Инде теге уш китмәле һәрбер көнне реклама ясап, акча эшлим дип әйтә алмас идем, чөнки бу барыбер теге репутацияга әзрәк кенә кагыла. Шуңа күрә теге җүнсез кирәкмәгән әйберләрне акча өчен генә тәкъдим итмим бер кашан. Менә шулай. Менә сез дә исегездә калдырыгыз. Хәзер мин сиңа беләсеңме, бер әйбер әйтәм, безнең челлендж кебегрәк әйбер бар. Аны инде безнең килгән кунаклар күбесе белә. Әлеге челленджда безнең килгән җырчыларыбыз, артистларыбыз, танылган кешеләр үзләренең биремнәрен биреп калдыралар. Сиңа хәтле килгән иде безнең Филүс ага Каһиров. Һәм ул сиңа шундыйрак, сиңа дип инде гомумән алганда теге киләчәк кешегә шундый биремен бирде. Музыкасыз гына биесен әле шул кеше дип әйтте, беләсеңме? Хәзер син теге әзерләнә тор һәм киләсе атнага киләчәк кешегә үзеңнең берәр биремеңне бирәсеңме? Теге бармы синең андый бирем хәзер теге уйлап куйган? Без әлегә үзебез дә белмибез кем киләчәген. Нинди бирем булачак ул? Җырчы кеше булса, укыган җырчы кешесе булса, Джузеп Вердиның Травиатта операсыннан Застольный җырласын. Без хәзер син әйткәч, бу әйберне кат-кат теге повторга куеп, карап язып алачакбыз инде. Бу миңа теге тагын бер әйт әле. Джузеп Верди композиторның Джузеп Вердиның Травиатта дигән операсыннан Застольный җырласын. Син беләсеңме аны? Беләм. Чигрәк. Травой сапре дель мола. Рәхмәт. Хәзер Гөлназ, микрофонны үзеңә тапшырам. Менә шушы камерага карап, үзеңнең яраткан тамашачыларыңа, фанатларыңа, барысына да рәхмәт сүзеңне, теләкләреңне белдерсәң була, әле шул форсаттан файдаланып тагын беләсеңме, шундый кичкенә генә реклама да ясасаң була үзеңә. Кайчан, кайда концертларың була? Шыпырт кына кешегә әйтмибез. Хөрмәтле җыр моң сөюче дусларыбыз, Team TV-ны караган тамашачыларыбыз, шәхсән менә мине караган кешеләр кемнәр мине күргәч тә кире каналга куймыйчы, миңа үземә иҗатыма битараф булмаган кешеләргә барчагызга да иң изге матур теләкләр телим. Күкләрегез аяз булсын, тормышларыбыз тыныч булсын, елмаю йөзләрегездән китмәсен һәм Team TV каналы белән бергә булыгыз һәм минем җырларымны тыңлагыз. Мин сезне бик яратам. Син икәнсең, гомрем буе эзләгән бу дөньяның гүзәллеген, күрдем Булатның күзләреннән. Рәхмәт, Гөлназ, вакыт табып килгәнеңә, юк, мин мондый эшне эшләмим димәвеңә, шушы ризалашканыңа шулай бит. Алга таба зурдан-зур уңышлар, иҗат чишмәң саекмасын, менә барлык безнең тамашачыларыбыз алдында әйтәм, халкы алдында әйтәм. Һәм инде бүгенгә синең белән саубуллашабыз, хәзер син безгә биеп күрсәтерсең, име? Белеп торыгыз, шоу-biz без йолдызлар турында барысын да беләбез. Гөлназ, рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен, миңа битараф булмаганыгыз өчен, хөрмәтегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, безнең челлендж һәм хөрмәтле Филүс Каһиров, әлеге синең биремеңне Гөлназ Асаева үти. Булды, шуның белән саубуллашабыз. Рәхмәт. Бу чыгарылышта иң кайнар яңалыкларны җиткердем. Димәк, саубуллашыр вакытта килеп җитте. Мин Ләйсән Гимаева, сез шоу-biz тапшыруын карадыгыз. Шоу-biz. Без йолдызлар турында барын да беләбез.